Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Хөрмәтле канал караучылар, хөрмәтле дин кардәшләрем. Изге Рамазан ае җитәргә санаулы гына минутлар, вакытлар калып бара. Барыбызга да мәгълүм булганча, 23 апрель көнне ахшам намазыннан соң Рамазан ае безгә бер айга кунакка килә. Һәм инде Аллаһның рәхмәте белән без шушы айны тиешенчә үткәрергә тиешбез. Аллаһы субхана ва тәгалә үзенең китабы Коръәни Кәримдә безгә болай дип мөрәҗәгать итә. Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба галәлләзина мин кабликум ләгалләкум таттакун ди. Әй иман китергән бәндәләр, сезгә кадәр булган кавемнәргә ураза тоту фарыз булган кебек, сезгә дә Рамазан аенда ураза тоту фарыз булды, бәлки сез тәкъвалыкка ирешерсез, диде. Әлбәттә, бу әмер кагыла шул кешеләргә, кайсыларының инде сәламәтлекләре әйбәт булса, инде ул кешеләр э, юлда булмасалар, авырмасалар, бу кешеләр Аллаһның әмеренә буйсынып шушы уразаны тотарга тиеш булалар. Әмма ләкин инде кемнәрдер юлда булсалар, инде юлдан кайткач, э, Рамазан аеннан соңгы көннәрдә тотарга мөмкинлек бар. Инде хроник авырулар белән авырган кешеләр, беркайчан да терелеп булмый торган авыру белән авыручыларга инде фидия сәдакасы бирергә мөмкинлек бар. Инде җәмәгать быелгы Рамазан ае башка еллардагысыннан бераз гына аермалар булачак, чөнки безнең инде Диния нәзарәтенең голәмәләр шурасы һәм Татарстан Республикасы э, Министрлар Кабинеты карары нигезендә мәчетләрдә инде э, ифтарлар үткәрү, э, тәравих намазлары уку инде тыелды, коронавирус таралу куркынычын бетерү максатыннан. Ләкин без инде өйләребездә тәмле-тәмле ризыклар әзерләп, гаилә әһелләребез белән тәравихлар укып, Аллаһы Тәгаләдән сорый алабыз. Шушы изге Рамазан аенда безнең инде фитыр сәдакасы бар. Менә инде шушы ай дәвамында һәрбер кеше, мөселман кешесе үз гаиләсе исеменнән инде фитыр сәдакасы бирергә тиеш. Быел инде аның күләме 100 сум дип билгеләнде. Шулай ук инде байлыгы булган кешеләргә зәкят чыгарырга кирәк була. Әгәр дә инде 280 мең сум байлыгың булып, бер ел буе шул кимемичә торса, аның инде 2,5 процентын без мохтаҗларга чыгарып бирергә тиеш булабыз. Инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән шушы ай турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Рамазан ае җиткәч, җәннәт ишекләре ачылыр, җәһәннәм ишекләре ябылыр ди. Шулай ук инде менә шушы изге Рамазан аенда шәһәрдә яшәгән кешеләр үзләренең танышларына ризыкны әзерләп, аларга илтеп биреп тә, аларны авыз ачтырып, әҗер-савап эшли алалар. Аллаһ Тәгалә һәрбарчагызга да шушы айны тиешле дәрәҗәдә үткәреп, инде чыгарга насыйп итсен. Сезнең игътибарыгызга бүгенге көндә Арча районы Казанбаш авылында яшәүче Гөләра Шәрипованың Тормыш авыр диеп зарланабыз дигән шигырен сөйләп китәсем килә. Тормыш авыр диеп зарланабыз. Кем күргән соң мондый тормышны? Тәмле ашап, матур киенәбез. Шушы әллә начар тормышмы? Өйләребез җылы, газ ягабыз, уты, суы кергән, ни кирәк? Автобусны хәтта туктаттылар, машинасыз кеше бик сирәк. Кер юмыйбыз, автоматка гына тапшырдык без шушы эшне дә. Мультиварка, микроволновкалар эшләп тора һәрбер кешедә. Алтын, көмеш, затлы туннар өсте, ә үзебез һаман туймыйбыз. Дөньялары бигрәк авыр диеп, бер Аллаһтан ярдәм сорыйбыз. Ялгышабыз. Тормыш бик тә әйбәт, начарландык хәзер үзебез. Булганына без канәгать түгел, гел яхшыда гына күзебез. Шөкер итик әле әйдә булганына, мал артыннан кумыйк, туктап тын алыйк. Элек кеше ничек яшәгән диеп, аз булса да, әйдә, уйланыйк. Канәгать һәм рәхәт яшәделәр. Дус һәм тату иде кешеләр, булганына шөкер итә белеп, әкрен генә гомер көттеләр. Өй тутырып үсте бала-чага, сагынмыйбыз шуны кайсыбыз? Арттырмыймын әле хәерче диеп, күптән инде бала тапмыйбыз. Мичкә яга идек көнгә ничә тапкыр, авыр диеп сыкрап дәшмәдек. Бер киемне кидек ничә еллар, зарланмадык, җырлап яшәдек. Машина да кирәкмәде элек, җәяү йөргән халык үлмәде. Бүгенгедәй затлы тормышны ул. Төшендә дә хәтта күрмәде. Тормыш авыр дибез, зарланабыз. Зарланырга бармы сәбәбе? Бар да җитә, хәтта артып китә. Туктагачтын гомер сәгате. Рәхмәт.